Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен. Җаны белән тоеп яши ана, баласының йөрәк тибешен дигән шигъри юллар тап килә. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган әниебез Илүсә Фарси кызы Кузнецовага. Кадерле без, күз нурыбыз, бүген синең туган көнең, матур 55 яшьлек юбилеяң. Шуңа да күңелләребез сиңа карата рәхмәт тойгылары белән тулы. Синең нурлы йөзләреңне күрү, назлы сүзләреңне, акыллы киңәшләреңне ишетү безнең өчен зур бәхет, зур сөенеч. Алдагы көннәрдә дә безне куандырып, тормышыбызга ям өстәп, ширләми, кадер-хөрмәтебезгә төренеп, җан тынычлыгы белән яшәргә насыйп итсен, Ходаем. Безнең кадерлебез озак еллар пекарняда эшли. Бүгенге көндә район үзәк дәваханәсендә тырыш фидакар хезмәтен сала. Кызганычка каршы бу тормышта әниебезгә иң авыр кайгыларның берсен, бала кайгыларын да күрергә туры килде. 2015 елда Газиз улы Евгений вафат булды. Барыбыз да бу кайгыны бик авыр кичердек. Әле дә юксынып, сагынып яшибез. Урыны ижмахларның түрендә булсын, кадерле безнең. Бүген мин, кызы Надежда, Тюмен өлкәсенең Лянтор шәһәрендә үз гаиләм белән яшим. Бергәләп гаиләм белән әниебез янына сагынып, ашкынып кайтабыз. Әниебез безне һәр вакыт сөенеп, кылач җәеп, тәмле ризыкларын пешереп каршы ала. Хәерле юллар, изге теләкләрен теләп озатып кала. Аныклары өчен җан атып тора. Кадерле без, бердән-беребез, күз нурыбыз. Синнән дә якынрак, ягымлырак, назлырак кешебез бу дөньяда юк. Син безнең һавадагы кояшыбыз. Синнән нурлар алып яшибез. Синең ягымлы карашларың, татлы сүзләрең, назлы күзләрең йөрәгебезне җылыта. Тирә-юньгә ям өсти. Биргән сөю назларың, тәрбия киңәшләрең өчен зур рәхмәт сүзләре әйтәбез. Түбәнчелек белән баш иябез. Синең киңәшләрең йөргән юлларыбызда фатиха, иман әниебез. Тормышка гашык күңелең бер дә картаю белмәсен. Какшамас саулык, җан тынычлыгы һәм муллык киләчәк елларыңны озатып барсын. Йортыбызның нуры булып, яшә дә, яшә әле, әниебез. Без китергән шатлыкларны күреп, яшәргә дә әле, яшәргә. Гомер көзе җиткәч, картаймый ул, киресенчә, күңел яшәрә. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчы капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Иң изге теләкләр сине эзләп яратучы кызың Надежда, кияүең Артем, аныкларың Артем, Данил, Ева, Матвей һәм барлык туганнарың. Хөрмәтле юбилярыбыз Илүсә Фарси кызы, 55 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Балаларыгыздан яхшы хәбәрләр генә ишетеп, шатлыкларына гына куанып, хөрмәтенә төренеп, саулык нурларында коенып, озын-озак яшәргә насыйп итсен сезгә Ходай. Җыр бүләгебез тик сезнең өчен яңгырый.